Әссәламәгаләйкүм, мөхтәрәм дин кардәшләребез! Бүген без Яшел Үзән районының чал тарихлы, милләтебезгә бик күп данлыклы шәхесләребезне биргән Мулла Иле авылында кунакта. Әлеге авылда ике мәчет мөселман дин кардәшләребезгә иман нуры тарата. Бүген без 150 еллык тарихы булган борынгы мәчеттә. Татарстанда көннән-көн мәчетләребезнең саны арта. Әмма алар арасында заман гарасатларын кичкән тарихи иман йортлары да бар. Шундыйларның берсе Яшел Үзән районының Мулла Иле авылында урнашкан. Мулла Иле авылында тарихи мәчет 1873 елда төзелә. Тарихи мәчет атаклы Казаковларның матди ярдәме белән барлыкка килә. Мәчетнең манарасы шул кадәрле күркәм, эченә килеп керсәң, шул кадәрле менә сап-сары ялтырап тора, урта бер җиреннән матчасы төшкән, сигез кырлы дигәннәр эшләгәннәр мәчетне шул кадәрле иттереп. Әйләнеп бара торган түгәрәкләп керә торган иркен ие, хәзерге түгел. Җанга чыгып, азан әйтергә бөтен шартлар тудырылган ие. Бу мәчетне салдыр акча биргән кеше Казан бае дип әйтәләр ие. Казан бае акча биргән, ә салдыручысы Шафигулла абзый дип әйтәләр инде. Ул, ул вакытта белмиләр инде, Шафигулла абзыйны белгәннәр инде. Мәчет салдырган дип, Казан бай акча биргән, салдырган дип. Ә тарихы болай булган. Авылда мәчет салырга урын булмаган, дөресен әйткәндә. Бөтен җирдә халык урнашкан, йортлар. Бер нинди урын булмаган шул тыкрыклардан гайре, юллардан гайре. Шафиулла абый Уйлашканмы, юкмы инде, менә монда биш йортны алдыра, менә бу кырыйдан, теге монда проволокаларны теге жактан, теге жакта безнең кечкенә генә бер күл бар янда. Аны Габдрахман абыйлар кадәрле биш йортны алдырып, шул кешеләргә яңадан йорт салдырып биргән менә шул Сафиулла абыем шул акчада, аннан соң мәчетне төзәтә башлаган. Мәчетне бик тиз төзеткәннәр, агачлары шул кадәр озын, юан агачлар, барысын да ат белән ташытып, урманнан кистереп, ул вакытта эшне бик кызу тотканнар. Бер ел эчендә мәчетне салып та куйганнар, бөтенләй ягъни шул бер җәй эчендә. Мөхәммәтҗан Назир улы Казаков, аның фамилиясе башта Казаков булмаган, Габбасов. Ул чыгышы ягыннан Олы Шордан авылы Яшел Үзән районыннан. Аның нәсел-нәсәбе әле дә булса исән-сау, шул ук нигездә яшәп ятучы туганнары да бар аның. Безнең бабабыз Мөхәммәдрәхим Габбасов һәм Мөхәммәтҗан Габбасов, алар бер туганнар булганнар. Мөхәммәтҗан бик яшьли Казан каласына чыгып киткән. Э, сәүдәгәрлек эшенә ул бик каты хигысы булган инде. Шуңа күрә үзенең мөмкинлекләрен файдалану өчен әтисе фатихасын алып, җәяү Себер тракторы буенча, тракты буенча Казан каласына чыгып киткән. Ул э, мәчетләрдә салдыра, э, дингә аның мөнәсәбәте бик ихлас була. Олы Шырдан авылында Э, мулла илендә шул э, Астраханда инде Хаҗи Тархан дип йөртелә ул вакытта һәм э, Казанда Шаһабетдин Мәрҗани фатихасы белән урынын Шаһабетдин Мәрҗани белән бергә билгеләп, анда да мәчет салдыра. Менә аның шундый эшчәнлеге бар. Аның сәҗрәсенә килсәк, бик атаклы кешеләр чыккан. Ул сәҗрәдә бар, тарихта билгеле. Мулланур Вахитов. Мулланур Вахитов Мөхәммәтҗан Казаковның турыдан-туры оныгы. Ничек туганы? Мөхәммәтҗаннан туа Мостафа исемле бала. Шул Мөхәммәтҗан аннары аның кызы туа Өммегөлсем исемле. Өммегөлсемнән инде менә бу Мулланур дигән малай туа. Киләчәктә атаклы революционер, дәүләт эшлеклесе Ленинның уң кулы була ул. Менә теге Татарстанда автономия төзү эшләрендә дә аның катнашы бар. Салих Сайдашев аларның кияве, Асия Казакованың була инде ул ире. Аннары Якуб Чанышев, беренче татар генералы, гражданнар сугышы герое. Газиз Гобәйдуллин, Баку университеты профессоры. Аларны санап китсәң күп инде, бөтенесен искә дә төшереп булмый. Хәзер менә шундый данлыклы кеше була. Мондый тарихи мәчетләр Татарстанда күп түгел. Менә шундый бай тарихлы иман йортларының саклануы белән Мулла Иле горурлана ала. Иң мөһиме, гыйбадәтханәбез буш түгел, карап, яңартып торалар, ди алар. Менә бу мәчеткә бик күп трудлар, көчләр куелды, конечно, 150 еллыгы сәбәбе белән. Монда аны әйтәсем килә, аның иң көч куючы, бердәмлек итүче Абдуллин Диләр була, Ирек була безнең. Әйтеп китим әле мактап. Шул бу мәчетебез әүвәле детсад булды, балалар бакчасы булды. Мин белергә белгән вакытта. Шуннан соң аның Минәҗетдин абый Гыйләҗетдин дигән манарасын күтәрү дә бик ниде. Аңлар колхоз тарафыннан күтәргәндә сварщикларын, плотникларын да бирделәр, колхозда булышты бик качлы. Шул тарафтан мәчетебез манаралы булды безнең. Кайсы елларны әйтәкән белмим, әйтеп тормыйм, конечно. Аннан соң без әүвәле укыдылар, мондагы кортлар, арттагы кечкенә мәчеттә укыдылар әле. Бу теге сипләтелгән мәчет янында бар идек әле, Финский йорт. Шунда укыдылар әле безнең бабайларыбыз. Менә шул вакытта, мине штаб җиргә вакытта мине әткәй ияртеп-ияртеп керәдер инде мәчеткә җиргә дип. Мине штаб булган вакытта да кергәләдем мин монда. Аннары мине штаб вафат булганнан соң Габдрахман абый калды безне Бикчәнтаев дигән. Шул бабай вакытында инде мин монда әкрен исән авыр булган вакытта киләдер идем, но кай вакытта була сәбәпләр килеп булмый торган чакларда. Берсендә намаздан укый башлаганда миле чыккан ут та җанмый, сүнде ут. Фәрит ул вакытта нигә йөри башламаган әле? Фәрит мәктәп җире аркыл, анда ут бетте, мәчетебездә манарада караңгы, тышта да караңгы. Нәрсә өчен аны пробкасы булган диде. Мин пробканы беләм инде кая икәнен аның. Фәрит килде, и шуны утны эшләп китте. Гомердә мин беренче Фәрит син шуны иң беренче шуны эшләдең. Рәхмәт. Мин монда унөченче елда гына килеп йөри башладым мәчеткә. Намазлар укып, җомга намазларына, гает намазларына килеп йөри башладым. Минем әти бу мәчеттә имам хатип булып бераз торган, эшләде, эшләгән инде. Мин дә шуның юлыннан киттем инде. Бездә инде, әлхәмдүлилләһ, шөкер, намазларны калдырмыйча йөрергә тырышабыз. Җомга намазларын, көндәлек намазларны берсендә калдырмаска тырышабыз. Йөрергә тырышабыз шулай намазларга. Мин туган бу авылда туган, хәзер яшәвем дә инде 40 ел күрше авылда яшим. Күрше авылда, Нурлат авылында билгеле ике мәчет эшләп килә. Алар, кем әйткән ди, безнекеннән зуррактыр да, может, но менә өч ел була булыр инде мин монда пенсиягә чыккачтан. Кечкенә булса да, аларга караганда үзебез мәчетләр, үзебезнең туган җир, үзебезнең авыл, күрше, авыл халкы, бөтенесе үзенә барыбер тарта. Әле мин хәтерлим, бу мәчет, бу гына түгел инде. Мин монда балалар бакчасына йөргән инде. Ул вакыт монда бер ни бар иде, биегрәк урын, сәхнә кебек, әниләр, мәрхүмәләр, әттиләр, карайлар, бу як ишектән, тегеннән безне биеткәннәр, җырлатканнардыр инде. Ашап бетермичә кайтармыйлар, ансы да бар, ансы хәтердә совсем калган теге. Менә шуңа күрә нигә анда барып йөрисең дип әйткән кешеләр бар инде ул. Монда бит якын, дөресе генә дә якын, якын. Монда да ерак түгел, хәзер кем әйткәндә җәяү йөрмибез, машина белән. Ну барыбер үзе авылың, үзе күршең, урамың, мәчетең, туганың барыбер шунда тарта. Мин инде монда мактанып әйтүем түгел, ну, мин шактый гына монда йөрдем инде ремонтлап. Бер айдан артыктыр инде йөрдем менә. Теге эшкә барган кебек менә монда киләдер мин. Ну, менә шул ремонтлап бетергәч инде менә шунда мәчетебезгә йөри башладым. Ну, минем мәчеткә дингә кереп китүем үзе бер ни булды инде. Ничек дип әйтәм инде, сәбәпче булды дингә кереп китүем. Бер төш күрдем мин. Менә шул төш аркасында мин инде мәчеткә йөри башладым. 150 ел эчендә әлеге мәчеттә эшләгән имам-хатыйпларның шәҗәрәсе дә бар. Габдулла Тукай Мулла Иле авылында дусты Гыйззатулла Галиәкбәров белән булган. Бер кич кунып, әлеге мәчеттә гыйбадәт тә кылганнар. Бу мәчеттә 1910 елда Габдулла Тукай булып киткән. Безнең авылда мәчеткә кергән менә. Габдулла Тукай кайта Галиәкбәров дигән кеше менә булган монда, безнең укытучы булган ул, Тукайның дусты. Кала капкасыннан кайтып киләләр алар. Кала капкасы дип моннан әйтәбез без. Ана Свияжский ягыннан кайталар. Менә шунда мәчеткә дә керә. Монда. Мәчеткә кереп намаз укый. Монда әйтәбез Тукай хәзрәт, Тукай монда. Ястү намазы укып чыга монда. Бу безнең Белай авылыбызда Мәнән хаҗи, Шакир хаҗины без авыл кешеләре, алар хаҗ кылган булган 1908 елларда. Хәзер дә авыл халкы аны хәтерендә тота. Шуны да әйтәсем килә. Тиң булмас аңа дөньяның алтыны һәм якуты. Уяныгыз, мөселманнар, җитте намаз вакыты. Бисмилла белән каршылыйк туасы таңнарны без. Ходай Тәгалә алдында саф булыр җаннарыбыз. Коръән сүрәләре булып Рамазан шәрифләрдә пәйгамбәргә вахи иңгән мәгънәсен шәрихләргә. Бар серен бер Ходай үзе белә. Илаһи сүз изге ул, савапларны, гөнаһларны күрсәтүче көзге ул. Сөйли ул безгә Аллаһ, сөйли ул безгә яшәүнең асылы вә җирлеген, сөйли ул безгә Аллаһның барлыгын һәм берлеген. Шуңа уразалар тотып олылыйбыз Аллаһны, чөнки ул көчле кодрәтле, бар итүче дөньяны. Ихластан булса намазлар шифасы тияр җанга, Ходай җәннәт насыйп итсен иде бар мөмин мөселманга. Амин. Менә бу бинасында детсад балалар бакчасы 90 елларда диннең иреге башлагачтан безнең менә күршедә генә Минәс Идрисов Минәстин абый яшәде. Ул мулла вазифаларын башкарадыр ие. Менә Минәстин абыебыз шул эшне башлады, шул балалар бакчасын мәчет итү эшендә бик күп оештыру эшләре башкарды. Минем исемдә калган, мин күрше авылда эшләгәндә, Минәстин абый килде безгә, безнең өйгә килде дә, әти өйдә юк ие, әтинең энесе безнең завод, менә монда бар Параски дигән шәһәр, хәзер инде Зинадовский дип йөри. Анда мастер золотые руки ул. Минәстин абый аның номерын сорады, телефон номерын. Мин аңар бирдем. Менә алар минем алда телефоннан сөйләштеләр. Ул әйтте Минәстин абый, Гомәр ди, мәдрәсәне, нине, мәчетне ди, оештыру эшләрен башкардык ди. Безгә ди, ой кирәк эшләтергә ди, манарага ди. Аннан соң ди, менә бу винтовой басмага, ул 15 метр, винтовой басмага басмалар эшләтәсе иде. Менә ул әтинең энесе белән минем алда сөйләштеләр. Ничек эшләтергә, ничек размерларын, бөтенесен шул бу 90 елны. Аннан соң шул истә калган, Минәстин абый бик тырышты, айныдай сары алтын төсенә булсын иде. Шуның хәтле теләде. Гомәр абый әйтте, безнең ди андый оборудование юк ди, без аны эшли алмыйбыз ди. Яхшы, иң яхшы нержавейка корычтан ди, мин эшләтермен аны диде. Шулай иттереп менә кыска вакыт эчендә манарага ой эшләнде, басмалар эшләнде, 38 дәнә ул, 38 менә монда менгәндә бик матур. Авылыбызда мәхәббәт, мәчет барлыкка килүдә Минәстин абыйның тырышлыгы бик зур. Менә ул үзенең проекты белән, үзенең куллары белән шундый манараны ясады. Мин тирә юл авылларда күп йөрдем. Ну, күп җирдә мондый мәхәббәт, матур манараны күрергә туры килмәде. Мин горурланам. Мулла илендә шундый манара булганга, шундый мәчет булганга изге. 150 ел булды мәчетебезгә. Бүгенге көндә мәчеттә дини гыйлем дә бирелә. Мәдрәсәдә балалар да белем ала. Моннан тыш, шәҗәрә бәйрәмнәре, Коръән уку бәйгеләре дә оештырылып килә. Мәчеттә укулар, дини укулар бара. Һәр менә 4 группа әйтим безнең мәчеттә. Бер группасында бала мәктәп малайлары укый. Берсендә ирләр Коръән укыйлар. Ике группа хатын-кызлар. Әлхәмдүлилләһ, безнең авылыбызда мәдрәсә эшләп тора. Шушы мәдрәсә эшләгән дәвердә безнең балалар дини гыйлем алалар инде. Бүгенге көндә безнең балалар 7 бала гыйлем ала. Алар инде мәчеттә дин дәресләре, Коръән уку хәрефләр өйрәнәләр инде, намаз укырга һәм дә инде догалар өйрәнеп киләләр балалар. Балалар мәчеткә бик теләп йөриләр. Үзләре каникулга чыккачтан, абый кайчан укырга киләбез без дип, үзе балалар сорый башлыйлар инде миннән. Безнең балалар безнең киләчәгебез. Безнең бар өметебез балаларда. Шуңа күрә үзебез исән чакта балаларга өйрәтеп, үзебездән соң дога кылучы балалар калдырырга исәп бар, Алла бирсә. Үзебезнең мәчетләрне мактамый мөмкин дә түгел. Хөкүмәт обеспечениесендә түгел бит. Халыгыбыздан, шушы авылыбыз халкыннан җыелган сәдака акчасына ике зур нур чәчеп тора торган мәчетебездә 5 вакыт намазга чакыру азан яңгырый һәм мәчетебездә җылы газ кертелгән, су узган, тәһарәт бүлмәләребез бар һәм инде шушы мәчетебездә укытыр өчен ике мәчетебездә дә мәдрәсәбез эшләп килә. Мәдрәсәдә аңлатыр өчен безнең тукта куелган язып та, телдән дә аңлатабыз. Безнең бу музей бер үк вакытта китапханәдә булган бүлмәбезнең тарихы болай. Өйдә бик күп китаплар җыелды. Дини календарьлар тагын, алар берничә тапкыр укылган бит инде. Инде моны кеше дә укысын дигәч, минем башыма шундый фикер килде. Һәм мин ир егетләребездән сорадым, миңа кечкенә генә булса да китап киштәсе булмас микән дип әйткән идем. Алар миңа бергәләшеп менә шушы идәннән түшәмгә кадәр зур китап шкафы ясап бирделәр. Мулла Иле халкының бердәмлегенә сокландык. Нинди генә идея туса да, күтәрелеп ала һәм күмәкләшеп тормышка ашыру ягын кайгырта алар. Күптән түгел генә мәчет янында кое да казып, аның тирәсен матурлап куйганнар. Ирек Абдуллин хыялы буенча безнең якларда, бу якларда чишмәләр булмагач, кое булса да казык диде. Соң су аның уе, ние белән шушы нәрсәне эшләдек. Бик кызык энтузиаст кеше. Авылларда хәзер эстетика игътибар итә башладылар. Бизиләр, нитәләр. Аннан соң мин әйтәм, коеда нидә булганда табигатькә якын булсын дип. Ни өчен дигәндә, әгәр дә коры бу тимер генә куйсак, ул хәтле каралмас. Мин әйтәм, ташлар куеп. Инде ул каршы килде. Мин ул дәшкән буенча буйсынып бирдем. Эшләү кыен ул, әгәр дә синеңчә дә эшләмәсләр. Аннан соң әйтте, әйдә куй ташлар, куйдык. Бик ыңгайлы булды. Миңа ошый табигатьнең кәкрелеге, матур. Читәннәр менә ул тәкъдиме буенча эшләндек. Аннан соң әйтәм, читән генә булмаса, менә монда чак кына кәкре бөкре табигатьнең ни дә булсын дидем инде. Шул ботаклары шуны да куйдык. Мулла Иленең тарихы да бик бай. Аңа нигезне 1200 елларда болгарлар салган дигән фараз бар. Бүгенге көндә дә биредә уңган, динле халык яши. Авылда ике мәчеткә дә эзләр суынмый. Бу Мулла Иленең асылы бик күптәндер. Монда бер Муллагыл дигән кеше Болгардан килеп утыргандыр дип, үзенең фәнни хезмәтләрендә баштан язып калдыра Каюм бабай, Каюм Насыйри. Авылның тарихын өйрәнә, фольклорын җыя, беләбез инде ул төрле яктан күп кырлы шәхес. Татар милләтенең газиз улы. Һәм менә бу авылыбыз чыннан да чал тарихлы авылым. Авылымның нигезләнгән чоры дата буенча 1240 елга барып тоташа. Бүгенге көндә авылыбызда ике мәчетебез эшләп килә. Ике мәчетебезгә дә авыл халкына дини йолалар белән үткәрелеп, һәрбер туу, кеше үлүгә кадәр барысы да тәртип буенча алып барыла. Һәм менә күптән түгел генә берничә көн элек безнең горурлыгыбыз булган һәм бүгенге көнгә кадәр яшәп килгән, сакланган һәм яши һәм эшли торган 150 еллык мәчетебезнең бәйрәмен үткәреп үткәрдек. Шунысы сөенечле, 150 ел эчендә салынган мәчет әле дә иман сагында. Тел күрке сүз, авыл күрке мәчет. Мулла Иле мәчете дә тарихыбыз сагында торучы әхлак һәм тәрбия учагы. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу галә хайри халкихи Мөхәммәд вә галә алихи вә сахбихи вә сәллимә тәслимән. Әмма бәгъд. Иң элек Раббыбыз Субхана Тәгалә безгә чиксез рәхмәтләребез булса иде. Кадерле пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлату вәссәлам безгә, аның әһле бәйтенә тукталышсыз салават шәрифәләребез ирешсә иде. Һәммәбезгә дә шушы олы җомга сәгатьләре бәрәкәтле, сәгадәтле булса иде. Әссәләмә галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөэмин мөселман кардәшләребез. Менә без сезнең белән тормыш дибез. Ә тормышны нәрсә белән чагыштырып һәм нинди үрнәк белән күзаллап була? Көннәрдән бер көнне бер кеше джунглиядән чыгып килә икән. Чыкканда уйлый икән, кыргый хайваннар мине эләктереп, мине өзгәләп бетермәсәләр ярар иде, чыгып җитә алсам иде дип уйлап чыгып килә икән. Шуннан соң чыккач, уйлый икән, бетте, куркыныч инде мине янамас бүтән. Үткәндә калды, мин салмак кына юлымны барып җитә алырмын дип уйлап кына бетергән. Сизә икән, артыннан бер арыслан куа башлаганын. Арысланның табышы булмыйм диеп, үзен белмәстән, акны-караны аермыйча чаба башлаган. Шуннан соң алдында бер кое күргән дә коега сикергән. Кулы нәрсәгәдер эләгеп калган. Шуннан соң карый икән өскә, күрә ди, шушы арыслан саклап торганын, кайчан табышым чыгар диеп. Карый икән аска, ачык авызлы еланны күрә икән, кайчан табыш яныма төшер диеп. Карый икән кулына, кулын җепкә эләгеп калганын күрә. Шушы җеп ап-ак калын җеп ди, әмма ләкин шушы җепне чиратлашып бер ак тычкан, бер кара тычкан кимерә икән. Җеп юкара бара. Шуннан соң нәрсә эшләргә дә белмәгәч, карый икән алдына, анда күргән кыргый умарта кортлары бал булдырганын һәм бар, бал бар икәнен күргән. Инде буш кулы белән шушы балны алып, алып кабып караганда, балның тәменнән өстәге арысланны да оныткан, астагы еланны да оныткан, кулы җепкә асылынганын һәм җепнең юкара барганын да оныткан. Без нәрсәне аңлый алабыз соң, мөэмин мөселман кардәшләребез? Менә арыслан ул һәрбер кешенең ахыргы мизгеле түгелме соң? Ә ачык авызлы елан ул кайтачак кабер тормышы түгелме? Ә теге кулыбыздагы җеп ул безнең тормышыбыз түгелме соң? Әмма бит туу белән, көннең яктысы белән, төннең караңгысы белән безнең бит тормышыбыз артуга бармый, ә нәрсәгә бара? Кимүгә. Инде менә шул вакытта без хакыйкатьне танып, игелеккә омтылып, Раббыбызның рәхмәтендә яшәр мөмкинлегебез дә бар. Аллам сакласын. Балның баллына алданган шикелле, без бер мизгелгә бирелеп, хакыйкатьне дә онытып куерга булдырабыз түгелме соң? Шуңа күрә иң элек үземне, шуннан соң һәммәбезне дә чакырам хакыйкатькә. Хаклыкны онытмыйк, хаклыкка нык тотыныйк һәм Раббыбызның рәхмәтендә, ярдәмендә булып, үзебез бәхетле булып, якыннарыбызны бәхетле иттерсәк иде. Якыннарыбыз белән бәхете белән без бәхетле булсак иде. Һәммәбезгә дә Аллаһ Субхана Тәгаләнең игелеге, нигъмәте булсын. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.